Көтелмәгәндә бер көнне Хәзрәти Рәсул саллаллаху алейхи ва сәлләмнең сыйфатларын яна аның алдына зикр кылдылар. Яна мәхәббәте артып, Хәзрәти Рәсул саллаллаху алейхи ва сәлләмне күрергә теләде. Шул вакытта кеше яллап Хәзрәти Рәсул саллаллаху алейхи ва сәлләмне китертте. Аны күргәч, җан ва күңеле белән гашыйк булды. Варакка сөйләгән билгеләрне күреп, ул бәндәнең нәкъ шушы кеше икәнен белде. Һәм әйтте: «Я Мөхәммәд, сиңа эш хакы түләсәм, сату эшләре белән сәфәр кылмассыңмы?» диде. Хәзрәти Рәсул саллаллаху алейхи ва сәлләм аның белән килеште. «Яхшы, ярар» диде. Ялуыннан гүзәллеге чәчәк атты. Ул заманада егет чак иде. Хәдичә радиллаһу анха белән вәгъдәләшеп, сәфәр кылырга әзерләнде. Хәдичә радиллаһу анханың Мәйсәрә исемле бер кулы бар иде. Ул аңа: «Юлда ни галәмәт күрсәң дә, бер кәгазьгә язып миңа күрсәтерсең. Әгәр минем төшем чынга ашса, азат булырсың» диде. Шуннан соң караван белән сәүдә өчен Шамга китү вакыты да килеп җитте. Әбу Җәһил дә бу караван эчендә иде. Сәфәргә чыккач, Хәзрәти Рәсул саллаллаху алейхи ва сәлләмне караван башы итәргә теләделәр. Әбу Җәһил карышты. Ризалык бирмәде. Бу ятимне караван башы итәргә, эшкә ялланган ятимне үземнән өстен кылырга юл куймам диде. Хәзрәти Рәсул саллаллаху алейхи ва сәлләм ызгыш чыгуын теләмәде. Ул булсын диде. Булар караван белән чыгып киткәч, бер чокырга барып җиттеләр. Мәгәр ул чокыр эченнән бер арыслан чыгып, ничә кешене һәлак итәргә тора иде. Ул чокырга якынлашкач, Әбу Җәһил үзенең йөкләрен арткарак калдырды. Арысланнан куркып, мәкер белән әйтте: «Моннан ары алдан Мөхәммәд барыр. Карван башы ул булсын. Аны күңелсез күрдем. Сезнең сүзегезне тыңлыйм» дип сылтау кылды. Хәзрәти Рәсул саллаллаху алейхи ва сәлләмнең йөкләрен үз кулы белән алдан җибәрде. Кайгырткан эше шул иде. Мөхәммәдне арыслан һәлак кылсын, яки бер-беренә зарар китерсеннәр диде. Шул рәвешле Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва сәлләм караван башы булып алдан китте. Кинәт әлеге арыслан килеп чыкты һәм юл уртасында туктап калды. Караван халкы артка чигеп кача башлады. Хәзрәти Рәсул саллаллаху алейхи ва сәлләм чигенмәде. Юлын туп-туры дәвам итте. Арыслан янына якынлашкач, дөя өстеннән төште. Арыслан пайгамбар саллаллаху алейхи ва сәлләмгә якынлашып, йөзен җиргә куйды. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва сәлләмнең аягына йөзе белән сырпаланып, күзеннән яшьләрен агызды. Һәм теле белән әйтте: «Әссәламу галейкум, я өммәтнең шәфәгатьчесе. Әссәламу галейкум, я Рәсул Раббил галәмин. Әссәламу галейкум, я рәхмәте галәмин». Пайгамбар саллаллаху алейхи ва сәлләм әйтте: «Я арыслан, бу көннән башлап бер кешегә дә, бер хайванга да зарар китермә». Арыслан әйтте: «Я Мөхәммәд, Аллаһы танык булсын, бер әдәмгә дә, бер хайванга да зарарым тимәс» дип, үзенең юлына китә бирде. Әбу Җәһил бу мөгъҗизаны күреп, караван халкына әйтте: «Күрдегезме Мөхәммәдне? Нинди зур сихерче имеш. Арысланны сихерләде» диде. Әмма күңеле пәрә-пәрә булды. Ул кадәресен фаш итмәде, эшеннән тынды. Моннан соң барып бер агач астында туктадылар. Ул урында бер корыган агач бар иде. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва сәлләм ул агачка аркасын терәде. Ул улы агач яшәреп сәламәт булды. Карван халкы бу мөгъҗизаны күреп хайран булды. Әбу Җәһил әйтте: «Бу да Мөхәммәднең сихереннәндер, сезгә сихер күрсәтте» диде. Ул агач төбендә шулай ук бер кое бар иде. Ләкин суын эчәргә ярамас иде. Әгәр берәр әдәм эчсә, үләр иде. Ул көнне караван халкының сулары бетеп, гаҗиз булдылар. Дияләрен сугарга су тапмадылар. Хәзрәти Рәсул саллаллаху алейхи ва сәлләм әйтте: «Бу кыйының суын файдалансак булмасмы?» Әйттеләр: «Я Мөхәммәд, аның суы тузлы һәм агулыдыр. Бер кеше аны эчсә, үләр» диделәр. Әйтте: «Миңа әзрәк су табып китерегез» диде. Шунда ук бер кисә су китерделәр.
Аны кулына алып шул суның ішіне текерде. Бисмиллах дип, шул кыйга салды. Әйтте, инде бу кыйдан су алып кулланыгыз диде. Карван халкы алып ичте һәм дөяләрен сугарды. Шат булдылар. Әбу Җәһил ләгънәт кылып, Мөхәммәднең сихеренә караганда бу күп түгелдер дип әйтте.